Зия шәһәр утравында кунаклар җырлады да, ярышты да, милли ризыклардан сыйланды да. Биредә традицион казачий круг фестивале узды. Борынгы һәм заманча казак җырларын башкару өчен республиканың барлык төбәкләреннән иҗат коллективлары, хорлар җыелды. Бәйрәмне безнең иҗат коллективы да күзәтте. Түбәнкамадан «Вольные распевы» коллективы казачий круг фестивалендә инде 5-нче ел катнаша. Артистлар өчен бу үзенчәлекле ритмнар һәм көйләр традицияләрен саклау, буыннар элемтәләрен ныгыту. И душевность, и боевой дух. Рухи көч тә, хәрби рух та биредә үзенчәлекле. Сөйләп бетереп булмый, иң яхшысы үзең җырлау. Зиядә заманча һәм борынгы казак җырларын Мәдәният институтының күп милләтле халык хоры башкарды. Можно петь разные песни. Коллективлар бергә җыелганда, нигәдер барысы да казак җырларын җырлый башлый. Шуның сырын белмибез. Күңелле, ахәңле яңгырый. Шашка уеннары да оештырылды. Яшьләр дә, тәҗрибәле осталар да ярышты. Төрле уеннар уйнадылар, мастер-класслар узды. Казак ашларыннан сыйландылар. Круто, вообще, нереально просто. Мы решили податься уже в казаки. Очень большое удовольствие получаем. С такой душой поют, выступают. И вообще такая солнечная погода. И вообще жить прекрасно. Фестиваль елдан-ел күбрәк кешене җыя. Присутствует сегодня. Быел фестивальдә республиканың 29 районыннан иҗат коллективлары катнаша. Һәр районның фестивальне үзендә оештыру теләге бар. Озля Батырханова и Кислицына, Ленар Гиззатуллин, Татарстан яңалыклары.